Тиздән иң күркәм бәйрәмнәребезнең берсе, Укытучылар көне якынлаша. Һәм шуның белән бәйләп, сезнең белән бер кечкенә генә конкурс оештырып алырга булдык. Җиңүчене һәрвакыттагыча редакциядән бүләк көтә. Сезнең бурыч, яраткан укытучыгыз белән төшкән фотогызны безгә юллау. Һәм шул фотода төшкән укытучыгыз һәм укучы исемнәрен WhatsApp номерына язып җибәрергә. Менә бу пост астында WhatsApp номерын калдырам. Безнең күңел түрендә укытучылар сакланып кала инде ул. Шуңа күрә бу бәйгедә сез дә читтән калмагыз. Бәлки үзегезнең гаилә архивында, альбомнарда сакланган нинди дә булса матур, истәлекле фотолар бардыр, шуларны юллагыз. Фотолар бары тик 25 сентябрьгә хәтле кабул ителә. Һәм ун көн дәвамында аннан соң тавыш бирү булачак безнең сайтыбызда. 5 октябрь көнне аңа йомгак ясалачак. Катнашыгыз, дуслар! Кызларны тыңлагыз, нәрсә әйтәләр алар? Бүләкләре шәп булачак. Ә иң мөһиме, сез үзегезнең укытучыларыгызны башкаларга да күрсәтәчәксез. Һәм аларны аларга карата хөрмәтегезне һәм яратуыгызны белдертәчәксез.